Эфирда яңалыклар вакыты сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Исәнмесез. Татар халкының милли бәйрәме Сабантуйлар гөрләп узды. Әлмәттә, Азнакайда бүген мәдәх бәйрәм нинди үзенчәлекле яклары белән истә калды. Бу хакта бүген сөйләрбез. Бүген халыкара кан донорлары көне. Шул уңайдан Әлмәт кан үзәгендә кан алу акциясе оештырылган иде. Анда 150 әлмәтле катнашты. Ораларында актив донорларда бирегә тәүге тапкыр килүчеләр дә бар иде. Аларны Рәдифә Ногманова күреп кайтты. Әлмәт кан үзәгенә килүче һәркемне Әлмәт районы балалар һәм яшьләр идарәсе белгечләре каршы алды. Алар кешеләр сәламәтлеген саклауга өлеш керткән һәркемгә бүләкләр әзерләп, хәерле юл теләп узатып калды. Кан һәм аның компонентларын әзерләүдә үзәк белгечләре даими эш алып бара. Ел дәвамында алар үзләренә караган республиканың көньяк-көнчыгыш районнары хастаханәләренә мөһим булган чималны әзерләп узатып тора. Бүгінгі акция кебектә инде без бөтен кешеләрне кабул итәбез. Бүгенге килгән донорлардан без үзебезнең база данных донор пополняем. Сүз уңаеннан биредә эшләүче Гөлнара Нуруллина бүген район башлыгы Тимур Тугманов кулыннан рәхмәт хаты һәм чәчәкләр бәйләме алды. Гөлнара ханым шәфкать туташы булып 1996 елдан бирле эшли. Башта ул район үзәк хастаханәсендә эшләгән, 2018 елдан бирегә күчкән. Иң башта донор булырга теләүчеләр гомуми кан анализын тапшырып, үзенең сәламәтлеген тикшерергә тиеш. Анализлар тиз арада 3-6 минут эчендә әзердә була. Әгәр дә беренчел күрсәткечләр рөхсәт итсә, донор терапевтка күренә. Биредә инде барлык сорауларга җентекләп җавап бирәсе, буй гәүдә авырлыгын, кан басымын үлчесе була. Донорга яраклылыкны табиб кына билгели. Аннан рөхсәт булдымы, я кан, я плазма тапшыру бүлмәсенә керәсе. Кагыйдә буларак, донор булырга һәркемнең хакы бар. Аңа 18 яшь тулган булырга тиеш һәм гәүдә авырлыгы 55 килограммнан да ким булырга тиеш түгел. Барлык кагыйдәләр буенча шәхсән мин уздым һәм бүген кан бирү акциясендә катнашып карадым. Хәзерге вакытта миннән канны алалар. Үземне бик рәхәт, әйбәт хис итәм. Шуңа күрә теләге булган һәркемгә монардан куркырга кирәкме дип әйтер идем. Кан салу станциясенә рәхим итегез. Рәдифә Ногманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Милли бәйрәмебез Сабантуй алдыннан халкыбызның йолаларын дәвам итеп, Сабантуйга чакыру сүрән сугу чарасы буларак уза. Милли традицияләрне чагылдырган мондый күңелле чара Азнакайда да зур оешканлык белән үтте. Бүләк җыю татар халкының борынгы традициясе. Сабантуйга кадәр авыллар буйлап узып, Сабан бәйрәмендә җиңүчеләр өчен бүләкләр җыю йоласы хәзер инде шәһәргә күчте. Безнең ата-бабаларыбыздан килгән матур гадәтне саклау һәм киләсе буынга җиткерү ул безнең изге бурыч. Бүген исә менә бу җигүле атлар шәһәрнең үзәк урамыннан уза. Азнакайда узган бу милли чараны мәдәният йорты хезмәткәрләре оештырды. Бүген Азнакай шәһәренең барлык ишек алларында йөреп чыгарга дип исәпләп торабыз. Тальян гармуннар, җигүле атлар белән егетләр һәм кызлар бәйрәм белән котлап җыр биюләр башкардылар. Халыкны бәйрәмгә чакырдылар. Шәһәр халкы исә әзерләп куйган бүләкләрен тапшырды. Матур бәйрәм Сабантуй бәйрәменә чын күңелдән котлыйсыбыз килә. Һәр барчасын инде бәйрәмгә көтеп калабыз, рәхәтләнеп, бергә күңел ашарлар дип ышанып калабыз. Күңел җылысын биреп әзерләгән бүләкләр, чигүле сөлгеләр, укалы яулыклар, нәкышлы тастымаллар тиздән Сабантуй батырларына барып ирешер. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда милли традицияләрне саклап калып, яшь буынга тапшыруда зур эш алып барыла. Сабантуй исә шундый чараларның куәтен тагын бер кат чагылдыра. Быел биредә район диаспораларының милли көн күргәзмәләре, артистларның күңелле чыгышлары, бәйге уеннар, милли көрәш, атлар чабышы оештырылган иде. Бәйрәм тантанасын мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган театральләштерелгән тамаша ачып җибәрде. Сабантуй батырына! Сабантуй мәйданында җигүле атлар белән керүче иң алдынгы хуҗалыкларны алкышлап каршы алдылар. Әлеге бүләкләр районыбызның иң алдынгы хуҗалыкларына Союз Агро җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, Марс хуҗалыгы һәм агрофирма Азнакай хуҗалыгына тапшырылачак. Икенче булса, районда без беренче урында, тынычлык буенча беренче урында барабыз без. Шул хезмәт өчен
Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев мәйдан түрендә алдынгы игенчеләргә, терлекчеләргә, район үсешенә зур өлеш керткән хезмәт алдынгыларына кыйммәтле бүләкләр, дипломнар тапшырды. Мен үз эшемне бик яратам. Эшләгән эшемне җитәкчеләр күрә, Аллага шөкер. İşlerimiz bulsun. Abdülin Oyrat Rəfədoğlu, Tufay Hocalarında maşina yurtışı bulub uzaq yıllar işləyib. Bayramları bilan qutlayım. Халкыбызны исәнлек, саулык, иң мөхиммәт тынычлык. Сабантуйның мөхтәрәм кунагы Санкт-Петербургның Кызыл гвардия районы башлыгы урынбасары Виталий Ярославцев Азнакай халкына изге теләкләрен җиткерде. Республика Татарстан Язнакаева. Татарстан Республикасы һәм Азнакай районы Россиянең иң алдынгы регионнарының берсе булып тора. Бу әлбәттә монда яшәүче халыкның хезмәте нәтиҗәсе. Сезне шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Бәхет, шатлык, иминлек телим. Барыгызны да Санкт-Петербургка кунакка чакырам. Рәхмәт. С праздником! Алга таба Сабантуй мәйданының төрле почмакларында өлкәннәр һәм балалар өчен уеннар һәм спорт ярышлары башланып китте. Көн салкынлыгына карамастан, чын күңелдән чыктык менә Сабантуйга. Бик күңелле, башы бик матур башланып китте. Рәхмәт оештыручыларга. Азнакай игенчеләрен шушы олы бәйрәм белән котлап күрергә, ат чабышларын күрергә дип килдек. Сабантуйның иң мавыктыргыч мизгелләренең берсе ат ярышы. Аны карарга йөзләгән кеше җыйналды. Татар милли көрәшендә Сабантуй батырын билгеләделәр. Татар эстрадасы йолдызлары Салават һәм Гүзәлем Миннехановлар, Фәйзи Гаскәров исемендәге башкорт дәүләт бию ансамбле чыгышлары Азнакайлылар тарафыннан яратып кабул ителде. Кичке якта юбилейный стадионында Татарстан Республикасының эстрада йолдызлары Казан егетләре катнашында кичке күңел ачу программасы булды. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Атбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлбәт телекомпаниясе. Әлмәт районындагы милли бәйрәмебездә Татарстан премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья Татар конгрессы милли советы рәисе Василь Шайхразиев, республиканың дәүләт торак инспекциясы башлыгы Сергей Крайнов, Татнефть компаниясы җитәкчеләре, депутатлар, мактаулы гражданнар, шәһәр һәм район предприятиеләре, оешмалары җитәкчеләре катнашты. Бу юлы бәйрәмгә килгән кунаклар 200ләп иҗади остаханәләрдә катнаша алды. Әлмәт районының Сабантуй гадәттәгечә үзәк мәйданда узды. Башка еллардан аермалы буларак, быел ул рәсми ачылышка кадәр башланган милли көрәш уеннары белән башланып китте. Бәйрәмне ачу тантанасы һәр вакыттагыча театральләштергән тамашадан башланды. Мәйданга калабыз һәм районыбызның төрле эштәге иҗат төркемнәре, Әлмәтнең спорт үзәген һәм күп төрлелеген чагылдырган актив егет-кызлары, әлбәттә инде милли гадәтләребезне саклап килә һәм ризыкларыбызның муллыгы өчен җавап бирә торган авыл кешеләре чыкты. 20 000 гектаров пашни. Успешно работает эксплуатацию современный молочный комплекс без привязанного содержания. Сәхнә түрендә авыл хуҗалыгы алдынгылары, еллар буе сакланып килгән күркәм гадәт буенча үз эшенең осталары булган терлекчеләр һәм игенчеләр бу көнне лаеклы бүләкләрен алды. Кырбатыр исеменә Кичүчәт хуҗалыгыннан Айрат Фәрхетдинов лаек булды. Чәчү компаниясе нәтиҗәләре буенча алдынгы хуҗалык итеп Такарликов исемендәге акционерлык җәмгыяте Кичүчәт һәм Союз Агро хуҗалыклары танылды. Бүләкләү тантанасы концерт программасы алыштырып дәвам итте. Теләге булган һәркем мәйдан территориясендә урнашкан бәхет сандыклары исемле интерактив осталар күргәзмәсе белән таныша. Биредәге уеннар, мастер-классларда катнаша алды. Биредә хәтта сөңгер оты, ук белән җыйдан ату сыман борынгы хәрби уеннар да оештырылган иде. Мәйданда берничә мәйданчыкта бер юлы күңел ачу чаралары барды. Бер сүз белән әйткәндә, олылар да, балалар да, һөнәри спортчылар да үз осталыкларын сыный алды. Бәйрәм кунаклары өчен сәүдә рәтләре эшләде. Әлмәт Сабантуй гадәттәгечә кызыклы милли көрәше белән истә кала торган була. Республикада данлыклы көрәшчеләр белән дан тоткан әлмәтлеләр бу юлы да сынатмады. Баш батыр исеменә көрәшнең кызу мизгелләре үзәк мәйданда барды. Һәр авырлык категориясендә лидерлар ачыклангач та баш батырны сайладылар. Быел Сабантуй батыры булып Радик Сәләхов калды. Всем друзьям, всем борцам, кто с нами боролись. Всем большое спасибо. Радифа Нугманова, Милена Валиева, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә районында да милли бәйрәм кылачлап уздырылды. Сабантуй батырының кем икәнен хезмәттәшләребез белә. Кунакларны чәк-чәк белән каршы алалар. Бу борынгы йола. Быелгы бәйрәмгә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләр министры Тимур Сөләйманов, депутатлар, авыл хезмәтчәннәре чакыру алган. Чын күңелдән шундый матур Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Бик символик көн бүген. Biz bir gün aldığından, bizden Россия günü aldığından, ne şundi beyram итәбез Сабантуй бәйрәмен.
Шыннан да Бөгелмә җирендә төрле халыклар бергә дус тату яшиләр. Менә бөгелмәләргә, кунакларга шул көнне исәнлек, саулык, сәламәтлек телисем килә. Гел бергә булыйк, эшләрегез уң булсын. Кунакчылык татарларда элек-электән килә. Гомумән бу юла аларда гына түгел, башка милләтләрдә дә бар. Бөгелмәдә бердән булып татулыкта берничә дистә милләт әһелләре көн күрә. Сабантуй мәйданчыгындагы милли йортлар моңа дәлил. Һәр үй түрендәге өстәл милли ризыклар белән тулы. Сабан тәмамлангач ял итеп алу күптәнге традиция. Татарлар эштән дә, ялдан да тәм таба белә. Аллага шөкер, менә Сабантуйлар да җитте. Без ул бәйрәмне ел буена көтеп алабыз. Кыр эшләре беткәчтән татар халкы битне беләсез, бик уңган халык. Барлык эшләр беткәч, менә без зур итеп бәйрәм итәбез. Милли йортларның өстәл күрке әлбәттә инде ипи. Аны районыбызда берничә җирдә пешерәләр. Безнең хлебзавод суткасына 8,5 мең продукция җитештерә. Икмәк һәр бергә башлангыч. Өстәлдә ипи булсын дип, иң беренче чиратта авыл хезмәтчәннәре тиртүгән. Шуңа да алар Сабан туеның төп геройлары. Мәйданда иң беренче итеп авыл хуҗалыгы җитәкчеләрен, хезмәтчәннәрен хөрмәтлиләр. Бөгелмә муниципаль районында аграриялар барлыгы 43 мең гектарда сабан культуралары утырткан. Хәзер авыл халкы мул уңыш алырга өметләнә. Алдынгы механизаторларны акчалата премиялар белән бүләкләделәр. Илдар Шихапов шуларның берсе. Быел Аллага шөкер яңгыр яуды. Планнар нидән күп, биек. Bütün sağlık olunda indi. Әйбәт кенә чыкты, bütün чәчкән. Ниләр bütün әйберне чәчеп бетердек. Калды карабыдай чәчте. Карабыдай чәчергә калды. Будай арпа, солы, гымбагыш. Борынгы бәйрәм булса да Сабан туе ел сайын төрлеләнә. Халык бирегә иң беренче итеп күңел ачарга чыга. Көянтә белән су ташу, капчыкта сикерү, гер күтәрү, аркан тарту. Бөгелмәләрнең улысы да, кичесе дә әлеге уеннарны читләтеп узмады. Халык ярышты, көрәште, күңел ачты. Кылгага менү кыенгарак туры килде. Спортчылар кылга калынрак дип зарланды. Я в прошлом году первое место сделал. Сейчас опять столб толстый. Сейчас поедем. Еще может другое место, где выиграем. Милли көрәш һәр вакыттагыча үзенә аеруча игътибар җәлеп итте. Күпләрне бу юлы традицион тәкәнең кемгә эләгәчәге кызыксындырды. Бу бик зур байрам. И бездә традиционно шу көрәштә катнашалар 150 кеше. Шуларның арасында где-то 20 кеше яшь малайлар арасында 16 яшькәчә. И ondan soң зур кешеләр көрәшә инде. Призлар әзер. Сабан туеның абсолют батыры дип Алексей Захаров билгеләнде. Төп трофейдан тыш аңа холодильник тапшырылды. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйеткулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз.